Редакциябызга келген беренче хат юлын тыңлау өчен ошо көндәрдә күркәм гомер байрамын 80 яшын билдәләүче Сәфәргали Нуриддин улын һәм туган көнен 55 яшын каршы алучы Наил Сәфәргали улы Саптаровтарды сакырабыз. Ер йөзендәге иң кадерле кешебез, тормыш иптәшем, атайыбыз, олатайыбыз, кайныбыз Сәфәргали Нуриддин улы Саптаровты юбилей белән тәбрик итәбез. Күңел түренә йыелган иң изге теләкләребезне, рәхмәт сүзләрен Башкортстан 24 каналы аша yetkерергә теләйбез дип якындары. Газиз кешебез Баймак районы Басай авылында 1942 елның 23 мартында ишле гаиләләр 5-нче булып дөньяга килә. Баласагы дәшһәтле хугыш вакытына туры килә атайыбызның. Әсеһен дә, сөсеһен дә татырга туры килә уга. Баласагынан үткер, ныкышмал максатына ирешүсән, тугандары өчен ныклы терәк булып үсә ул. Ватан алдында хәрби бурысын үтәп кайткас, Гайникамал иш булды кызы менән таныша һәм матур итеп гаилә курып ибәрәләр. Ошо ук райондың Төркмән авылында Ирәндек совхозы оештырылган мәлдә балта оттаһы булып эш башлай. Бер ул 2 кызга гомер бүләк ителәр. Безнең өчен, гаиләһе етеш тормышта яшәһен өчен көндез төнгә ялгап эшләнә атайыбыз. Уның күктәрдә алтын куллы диләр, 70 төрле һөнәр остаһы ул. Атайыбыз бушрак вакытында тугандарына, күрше күләндәргә лә матур итеп симәрләп хандык өстәлдәр эшләнә. Әлбиттә, эргәһендә һәр вакыт терәк таяныс булып торучы әсәйебезгә лә рәхмәтлебез. Безне лә үз өлгеләрендә тәрбияләнделәр. Барыбызга ла лаеклы тәрбия, белем бирде улар. Наил улдары Башкорт дәүләт медицина университетын тамамлап, теш табибы һөнәрен үзләштерә. Өфө калаһында үзенең шәхси клиникаһын ачып ибәрде. Башкортстандың атказанган табибы дигән мактаулы исемгә лә лаек булды. Кызлары Рима бухгалтер, бер кыз тәрбияләп үстерделәр. Ул Бөрө калаһында фармацевт һөнәрен үзләштерә. Гүзәлебез техникумдардан берһендә һөнәр үзләштереп, Баймактагы ветеринария клиникаһында әле лә уңышлы гына эшләп йөри. Бер ул тәрбияләйләр. Әйткәндә 20 март агайыбыз Наил Сәфәргали улы ла 55 яшен билдәләнә. Уны ла гомернең матур бер мизгеле башлануы белән тәбрик итәбез. Якыныбыз 1967 елның 20 мартында Баймак районы Төркмән авылында дөньяга аваз сала. Урта мәктәпте тамамлагач, ватан алдында хәрби бурысын үтәп кайтып, Башкорт дәүләт медицина университетына укырга инде. Студент мәлендә буласак тормыш иптәше Лилияна Минкаир кызын осратып дөнья гырып ибәрделәр. Яшь гаиләгә бәрәкәт, шатлык, бәхет өстәп кызлары Эльвира дөньяга аваз сала. Кулдарына диплом алгас яшьтәр Баймак калаһына кайтып төпләнә. Наил Сәфәргали улы Баймак үзәк дәваханаһында теш табиб булып эш башлай. Уңгарак хәләтле, тырыш максатына ирешүсән егет үз калаһында клиника ачып ибәрә. Урал аръягында беренчеләрдән булып имплант куя башлай. Юла исемле улга ла гомер бүләк итәләр. Балалары аталарының юлын хайлай. Кызлары Эльвира медицина фәннәре кандидаты Мәскәү калаһында үз теш клиникаһында эшләй. Юлайда Өфөлә шәхси клиникаһында теш табибы. Тормыш иптәше Лилияна Минкаир кызы медицина университетында студентларга белем бирә. Биология фәннәре кандидаты доцент. Кадерләребез, озын бәхетле гомер, корыс тайныклы һаулык теләйбез. Киләсәк көндәрегез өмет менән хугарылып, гомер йомгагы шатлык, һөйнестәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәенсә, сабыр булып һәр аткан таңга, яуган кардарга, килгән язларга, аккан һауларга хокланып үткән гомергә үкенмәй, балаларыгызның игелеген күреп әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисергә ятһын. Һез булганга дөньябыз ямьле, яньле, һезнең фатихагыз менән адымдарыбыз ышаныслы, бәхетебез тулы, уйларыбыз якты. Ходай һезне сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгыннан айырмаһын. Без һезне яратабыз дип хаттарын тамамлай якындарыгыз. Улар һезнең өчен матур йыр куюлы үтенгән, рәхим итеп тыңлагыз. Һәр кемдең дә газиз балаһы бар, Аллаһы бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә газиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Килер яздар, еттер
яшь